Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда яңалыклар вакыты, сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Эта история будет еще развиваться и играть новые краски. Әлмәттә Play with Joy халыкара җәйге мәктәбен ачу тантанасы булды. Балаларны яклау көненә багышланган бәйрәм чаралары дәвам итә. Вообще в борьбу меня привел отец 10 лет назад. Әлмәт спортчыларының чираттагы уңышлары. Бу хакта бүген сөйләрбез. Нефтче мәдәният сарайында Play with Joy халыкара җәйге мәктәбен ачу тантанасы булды. Проект Россия Федерациясе президенты гранты буенча гражданнар җәмгыятен үстерүгә юнәлдерелгән. Тантанада район башлыгы Тимур Нагуманов катнашты. Ул билгеләп үткәнчә Әлмәттә сәнәгать юнәлешенә түгел, ә нефть чыгару белән бергә талантлар да үсә. Бүген бездә күп төрле иҗади юнәлештә эш алып барыла. Ә менә классик юнәлеш ул гади булмаган. Шуңа да иң кыйммәтле юнәлешләрнең берсе. Классик музыка ул булган, бар һәм булачак дип ассызыклады башлык. Мы очень рады и надеемся, что у нас в городе в рамках, в том числе вот этого семидневной международной летней школы, эта история будет еще развиваться и играть новые краски. Җәйге мәктәптә музыка уку йортлары студентлары һәм укучылар, шулай ук Россиянең төрле шәһәрләренә килгән башкаручылар катнашачак. Катна дәвамында алар белән Санкт-Петербург консерваториясе каршындагы урта мәктәпнең әйдәп баручы укытучылары шөгыльләнәчәк. Тантанада катнашучыларны проектның сәнгать җитәкчесе, дирижер һәм скрипка буенча педагог Татарстанның халык артисты Сергей Емельянов та сәламләде. Мәктәпнең эш программасы белән таныштырды. Уважаемые друзья, ваша программа будет не менее, а более интересной, потому что у нас будут флейтисты нынче, и мы разнообразим состав наших ансамблей. У нас будут разнообразные ансамбли, не только большие или дуэты, будут трио, может быть квартеты, и, конечно, будет оркестр, и большой и маленький. Җәйге мәктәптә катнашучылар интерактив формада яңа әсәрләр белән танышачак. Уку нәтиҗәләре буенча 7 июньдә Нефтче мәдәният йорты базасындагы җәйге мәктәптең хисап концерты узачак. Иң яхшы номерлар 8 июньдә 2-нче халыкара притяжение музыка фестивале кысаларында гала концертта кертеләчәк. Ә иң яхшы катнашучылар шунда ук Нобелис кыллы ансамбле белән бергә чыгыш ясаячак. Рәдифә Нагманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балалар безнең киләчәк, ә киләчәгебез якты булсын өчен бүгеннән үк тырышырга кирәк. Җәй балаларны яклау көненнән башланган иде, һәм аның күңелле ноталары һаман да яңгырый. Сәламәтлек паркында узган чара шуларның берсе. Стали друг за другом, взяли соседа за пояс. Так, быстрее, спеши. Менә шулай бергәләп кулга-кул тотышып, матур итеп бәйрәм итү балачакның иң күңелле мизгелләре. Бигрәк тә үзәктә үзең булганда, бала өчен истә кала торган бәйрәм була. Әлмәт балалар йортында тәрбияләнүче сабыйлар өчен бу аеруча мөһим. Әлеге чараны оештыруны үз өстенә алган Раил Баһаутдинов та шулай саный. Ятимнәр олы апа-абайларының игътибарына һәрчак мохтаҗ. Шуңа күрә балаларны яклау көнендә аларны бирегә чакырасы иттем, ди ул. Мероприятие это провел для того, чтобы детей поддержать в такой день, почаще проводить такие мероприятия. Дети нуждаются в нашей помощи. Балаларның тәрбиячеләре белән күрешеп сөйләшкәч тә Иганәче үзенең туклану нуктасына ашыга. Аниматорлар мастер-класслар белән күңел ачкан арада ул малай кызларга сый өлгертергә тырыша. Безнең балалар йорты коллективыннан бик зур рәхмәт әйтәбез килә үзебезнең дусларыбызга, спонсорларыбызга. Шушындай матур балаларга бәйрәм ясаган өчен бик зур рәхмәт. Аларга исәнлек, саулык, бәхетләр телибез. Сәламәтлек паркында оештырылган бәйрәм Әлмәт балалар йортына тәрбияләнүчеләр өчен оештырылган булса да, биредә паркка килгән һәркем катнаша алды һәм күңелле итеп вакытларын бергәләп уздырдылар. Рәдифә Нагманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Теннис Ситида 6-7 яшьлек балалар өчен шөгыльләр елына йомгак ясадылар. Алар барысы да Татарстанның көньяк-көнчыгышында теннисны үстерү программасы буенча шөгыльләнәләр. Проект 2018 елдан башлап Теннис Федерациясе инициативасы белән башланып китә. Һәм инде берничә уку йорты базасында тормышка ашырыла. Алия Байрамалова дәвам итәр. 2002 елның майында теннис сөючеләрнең беренче җыелышы була. Анда Әлмәт теннис федерациясын төзү турында карар кабул ителә. Проект ярыйсы ук уңышлы башланып китә. Инде менә 4 елдан артык мәктәптә теннис программасы Татарстанның көньяк-көнчыгышында тормышка ашырыла. Ул 200-дән артык баланы берләштерә. Беренче нокта Җәлил бистәсе була, икенче Ознакай шәһәре. Возможность
Для проведения данных Монды соревнований. чараның үткәрү һәм проектны үстерү мөмкинлеге Татнефть компаниясының откан гранты ярдәмендә барлыкка килде. Алар безнең рәсми игенәчебез булып торалар. Спорт төрендә ярдәм иткән өчен без рәхмәтле. Мы благодарны за всестороннюю поддержку. Күңелле стартларга 50-гә якын бала җыелган иде. Балалар сабын куыклары томашасында катнашты, ә аннары командаларга бүленеп күңелле уеннар уйнадылар. Балалар тренировкаларга атнага 2 тапкыр йөри һәм әйтергә кирәк, ярый суык уңышлы. Спортчыларыбыз зур нәтиҗәләргә ирештеләр. За последние Соңгы елда безнең спортчылар билгеле бер нәтиҗәләргә иреште. Аларга спорт мастерлыгына 3 һәм 8 разряд бирелде. Әлмәт шәһәренең теннис федерациясе тарихында мондый хәл булганы юк иде әле. в истории Федерации тенниса города Альметьевска не было. Ребята очень с удовольствием всегда ходят на наши занятия. Балаларга бик ошый, безнең дәресләргә бик теләп йөриләр. Биредә еш кына чаралар оештыралар һәм балалар һәрвакыт теләп катнашалар. Тренерлар безгә килә, без монда киләбез. Бик күңелле, балаларга бик ошый. Ходим сюда очень весело, дружно, ребятам очень нравится. Балалар чарада актив катнаштылар, ә көн ахырында алар грамоталар һәм медальләр алдылар. Я наблюдал за вами с балкона. У вас есть чему учиться, есть чему стремиться. Вы все отличные, молодцы. Олия Байрамалова, Эмилия Валиева, Ойдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Волейбол уенын һәркем ярата һәм бик күпләр уйный. Ә инде хатын-кызлар волейболы айрыша кызыклы һәм мавыктыргыч. Азнакайда республика муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасы кысаларында хатын-кызлар командалары арасында волейбол ярышлары узды. Уеннарда барлыгы 11 команда катнашып, иң көчлеләр билгеләнде. 2 көнгә сузылган ярышлар хакында тулырак Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Азнакай җирлегендә Казан, Чистай, Түбәнкама, Лениногорск, Нурлат, Яшелүзән, Яршаулы, Алабуга һәм Әлмәт командалары көч сынашты. Спартакиаданы ачу тантанасында район башлыгы урынбасары Роза Галиева муниципаль хезмәткәрләрне сәламләп, гүзәл затларга уңышлар теләде. Волейбол уеннары 2 мәйданда, Чатыртау-арена спорт комплексында һәм техникумда барды. Занимаемся волейболом. Бу төр спорт белән даими шөгыльләнәбез. Ярышларга зур җаваплылык белән әзерләндек. Азнакай һәм Казан командалары лаеклы көндәшләр. Казань очень достойные соперники. Финал уеннарында Әлмәт, Казан һәм Азнакай командалары көч сынашты. Команда традиционно на этих соревнованиях. Без даими рәвештә ел сайын төрле дәрәҗәдә медальләр яулап киләбез. Быелгы уенда җиңүгә өметләнгән идек, ләкин Азнакай командасы көчлерәк булып чыкты. Киләсе елга нәтиҗәне яхшыртырга омтылачакбыз. Настроены на победу. Район советы оештыру бүлеге начальнигы команда капитаны Эльвира Галиева җитәкчелегендәге Азнакай командасы бу юлы да үзләренең барысыннан да өстенрәк булуларын исбатлап алтын медальләргә лаек булдылар. Узнали, что у нас на родине будет следующий. Ярышларның үз районыбызда узуы бездән тагын да зур җаваплылык таләп итте. Мондый ярышларда билгеле бер көнлек әзерлек белән генә катнашып булмый. Ел дәвамында шәхси вакыт белән исәпләшми спорт белән шөгыльләнүнең нәтиҗәсе бу. Әлбәттә инде җитәкчеләребезгә, тренерга, гаиләләребезгә, җан атарларга зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Всем, кто нас готовил к этим соревнованиям. Киләчәктә шәһәребездә аерым волейбол үзәге төзелер дип өметләнәбез дип белдерделәр уенчылар. Узган ел республика күләмендә чемпион булып кайткан Азнакай хатын-кызлар командасы быел кабаттан җиңү яулады. 2нче урында Казан командасы, 3нче урында Әлмәтлеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Һәр солдат генерал булырга теләгән кебек, профессионал спортчылар Олимпия уеннарында медаль яуларга телиләр. Олимпия уеннарындагы бердән-бер бары тик ир-атлар гына катнаша торган спорт төре ул грек-рим көрәше. Кем белә, бәлки бүген калабызның Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче егетләребез якын киләчәктә Олимпия чемпионнары булыр. Бүген калабызның 5 спортчысы Россиянең җыелма командасы составына керә. 15 яшьлек Ярослав Кобин Россиянең җыелма командасына керә. 10 елга якын ул көрәш белән шөгыльләнә. Бер атна элек Уфада 16 яшькә кадәрге Россия беренчелегендә көмеш призер булды. В Уфа, где проходило первенство, было около 556 участников, и получается в моем весе было 46. Уфада беренчелек үтте. Анда 500-дән артык катнашучы иде. Минем авырлык категориясендә 46 кеше иде. 4 очрашуны җиңдем. Выиграл 4 встречи, да.
Один из Крыма, получается, один из Мордовии, Свердловская область и Чеченская республика. Әлбәттә, һәр спортчының нәтиҗәсе артында әти-әни һәм тренерларның тырыш хезмәте һәм балага өмете тора. Тренеры сүзләренчә, Ярослав җаваплы һәм кушканны төгәл үтәүче сүзендә тора торган спортчы. С Ярославом работаю порядка 4, может быть, 5 лет. Ярослав белән 4-5 ел эшлим. Узган елны да Россия беренчелегендә яхшы нәтиҗә күрсәтеп бронза призер булган идек. Остановились в 2 шагах от золотой медали, так сказать. Бронзовую медаль завоевали. Ярославка килгәндә, аның башкаручанлыгы һәм тренерларның тәҗрибәсе нәтиҗә бирми калмый. Үзенә карата да таләпчән. Ярослав фикренчә, грек-рим көрәше кыюлыкны һәм ихтыяр көчен үстерә. Вообще в борьбу меня привел отец 10 лет назад, и больше всего во мне проявил такой интерес, это воспитание характера, точнее как мужество, храбрость, также собранность, самореализация и, конечно же, дисциплина. Ярослав 23-нче мәктәптә укый. 5 яшьтән шөгыльләнә торган көрәш 4-5-легә укырга комачауламый. Люблю активный отдых. Да, покидать, например, мячик, поиграть с друзьями на улице, покататься на велике. Люблю активный отдых. Лина Хасаншина, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлаштык. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыклар гына алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз.